Бүген Казан шәһәренең Яшьлек скверында, Декабристлар урамындагы менә монда Акбарс банк, ә монда Татмедиа бинасы, фронтовик шагыйрь, татар халкының бөек шагыйре Фатих Кәримгә һәйкәл ачылу тантанасы була. Бабай, ничек сезгә һәйкәл? Менә әле өйрәнәм, өйрәнәм Фатих Кәрим. Менә туган, һәлак булган җирләрендә дә, туган җирләрендә, туган авылларында да булып кайткач, күргәч, әле йөз чалымнарын эзлим Фатих Кәримнең. Бераз бар да кебек. Мин, әлбәттә, һәйкәлне Нурланыр Вахитов шикелле теге бик зур булуын теләгән идем. Безнең татарда һаман да теге бик зурлыкны, гигантлыкны бик омтылмыйлар әле нишләптер. Менә бу мөмкинлек бирәдер шушындый урын. Шундый зур урын менә бу. Менә монда барыбер шушы урынга карап, монда бик зуррак һәйкәл кирәк иде һәм булазрак бәлки күтәртергә дә кирәк булгандыр астын өстенә дип. Күптән кирәк иде. Югыйсә Фатих Кәримнең туган көнендә чәчәк салырга урын да юк иде Казанда. Менә килеп чәчәк салырбыз туган көннәрендә, ичмасам. Әлбәттә, Фатих Кәрим Казанда яшәгән, эшләгән вакытларда үзәгебез тегендәрәк булган иде, сүз дә юк. Ләкин бу урын хәзер Казанның иң үзәк урыннарыннан берсе. Менә күрәсез, матбугат йортына карап тора ул, бөтен газеталар, журналлар, китаплар чыга. Ягъни Фатих Кәрим үз дөньясында дип әйтер идем. Талия Ибрагимова. Мин чыгышым Башкириянан. Шуннан укыным Фатих Кәрим безнең Башкириянан чыгышы якташым Сибай районыннан. Шуңа килдем мин чәчәкләр салырга. Салимова Ферда Бакиевна, балалар әдәбияты музееның җитәкчесе. Это единственный в России шундый музей бар. И безгә менә Лейла ханым килгән иде, сөйләгән иде Фатих Карим турында. Менә шул хәтле кеше тыңлады, республиканский семинар булган иде. Аннары портретын күрсәтте. Аннары әйтте, что внутренний карманда Пушкин портретын. Шуны да безгә бүләк итте безнең музейга. Конечно, это прекрасно. Прекрасный памятник. Прекрасно, что много людей пришло, почитателей, родных, творчества Фатиха Карима. Просто здорово. Спасибо большое. Фатих Кәримгә һәйкәл ачылу минем ул йөрәк бәйрәмем. Чөнки мин гомер буе Фатих Кәримнең иҗатын өйрәнеп, анарга мәдхия җырлап, аңа сокланып яшәдем. Хәтта язучылар арасында иң лаеклы һәйкәлгә, иң лаеклы язучының берсе. Бу безнең Россия җирлегендә фронтовик шагыйрьгә куелган беренче һәйкәл булачак. Бар теге Василий Теркиннарга куелган, алар шигырь геройлары, поэма геройлары. Ә шагыйрь фронтовик шагыйрьгә куелган һәйкәл Фатих Кәримгә. Ә Фатих Кәрим бөтен гомере белән һәйкәл булырга лаеклы кеше. Дуслар, без бу һәйкәл ачылуны ничә еллар көттек. Кызганычка каршы, Фатих Кәримнең кызы да бу матур чараны күрә алмады. Бакыйлыкка төште. Ләйлә ханым бик тә көтте аның шушы һәйкәле ачылуын, булуын, булуын әле ачылуын түгел. Без инде әллә кайчан көттек. Аңа һичшиксез герой, Советлар Союзы герое исеме әллә кайчан бирелергә тиеш иде. Һәйкәле дә әллә кайчан басып торырга тиеш иде. Соң булса да, уң булсын дияргә генә кала инде. Сезгә һәм якыннарыгызга тыныч күк йөзе һәм якты киләчәк, саулык, сәламәтлек телим. Үлем турында уйлама, илең турында уйла, илең турында уйласаң, гомерең озын була. Фатих Кәримнең әлеге атаклы шигыре, әлбәттә, җисмән, ягъни физик үлем турында бармый, әлбәттә. Бу иле өчен кан кыйган, иле өчен гомерен кызганмаган кешеләрнең исеме үзләре үлгәннән соң да хәтердә яшәве турында тагын бер тапкыр искәртә. Менә шуның дәлиле булып, бүген Казанның үзәгендә каһарман шагыйребез, бөек шагыйребез Фатих Кәримгә һәйкәл калкып чыкты. Бу чара, бу һәйкәлне ачу инде күптән булырга тиеш иде. Җиңүне 80 еллап көтмичә дә. Әй, Фатих Кәримнең вафат булганына ничә ел бит. Ул чөнки батырлык үз вакытында була, ләкин аны данлау, аны олылау шулай ук үз вакытында булырга тиеш. Аны көттерергә ярамый. Син кайларда хәзер, дускаем? Мин яшимме синең уеңда? Исәнме син, хатың барамы? Яралансам җиргә тезләнеп, үбә-үбә талган күзләрең, үзем бәйләр идем яраңны. Мин яшь кызның авыр кайгысын киң күңелле идем. Син бүлеш, сөйгәнемнән мине яшь килеш аерса да, үлем аерсын.